Kolla aleyhi salatu vesselam innal mu'mina yujahidu bi sayfihi wa lisanihi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı. Haqiqatda mu'min cihatni qılış ham us tili bilan yosay. Qılış bilan ham us tili bilan yosay. Cihatni qılış bilan yosayning ma'nosi ya'ni cihat ul saqlonu jihati bo'ladi. Hamin de hujum bo'ladi. Хәм инде бу җиһад сүзеннән, кылыч белән җиһад сүзеннән без инде аңларга тиеш без беренчедән җиһад ясала бартык әмир белән. Ягъни дәүләт башлыгы белән, мусламаннарның дәүләт башлыгы белән ясала җиһад. Шушы әмир астында. Әлбәттә бу җиһад сүзенә, җиһад астына, ягъни дөрес җиһадка кирмәй бүген урманда качып нинди төркемнең без менә мин әмир Мен башлык, а бу минем э дәүләт кишләре дип әйткән кишләр булар джихатка кирми. Яйны бер тауларда нинди төркем әйтә икән, менә без мусульманнар джихат ясыйбыз дип. Юк, бу монда кирми. Яйны үзләренә шарт аткы асып, кайдадыр шарт атып кишләр үтүру бу да джихатка кирми. Бу джихатның исламга бер нинди кагылышы юк. шулай шулай инде барып, нинди җиргә барып, менә

ихлас икән беренче шартың синең булырга тиеш ихлас бар аллах ризалыгы өчен генә жихад кылуы ә икенче шарты нинди шарт мутаба бу жихад булырга тиеш ничек аны бизгә пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам әйтте ничек аны бизгә пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам әйтте күрсәтте һәм ничек аны бүген бизгә галимнәрбез әйтә галимнәрбез әйтә

тіл білән нишек аңларға жихадны тіл білән жихад тіл яғни сен тілің білән аллаһның дині үшін күрәшәсің аллаһның дині үшін күрәсің яғни кәфірлік білән күфірлік білән бидәғәт білән түнгі түрлі динге ар кірту білән түрлі диннен одашкан түркімдер білән тілің білән күрәшәсің һәм сенің құралың нәрсә нинди сенің құралың тілің білән күрәшкәндә Аллахның китабы, пигамбәрбезнең сүннәте һәм сахабаларның аңлавы. Һәм сахабаларның аңлавы. Һәм инде тел белән көрәшкәндә иң зур, иң бик джихад ул нәрсә әлбәттә куфрлык белән көрәшү. Кайчан син куфрлык белән көрәшәсең? Кайчан син куфрлык белән көрәшәсең? Ягъни таухид таратасың. Таухид таратасың. Агылым бирәсең. Кешләргә таухид иратасың.